Сәлем, сәлем, дуслар. Эфирда Топ клип тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. Байлык бер айлык, саулык гомерлек диләр. Бүген без сәламәтлек темасына кагылып китергә булдык. Топ клип президентлары сау сәламәт булу өчен нинди ысуллар белән кулланалар икән? Кагаз битләрен һәм каләмләрегезне әзерләгез дә барлык киңәшләрне язып барыгыз. Без башлыйбыз. Хит-парадыбызның кагыйдәләре буенча һәр атна иң аз тавышлар җыйган резидентыбыз 10-нчы позициядән төшеп кала. Кем белән бүген саубулашырбыз? Игътибар экраннарга. Йөрәгемнең читтенә килә сине битлисем, яратам дигән сүземне нигә син ишетмисең? Ярат мине, ярат мине, ярат син шулап ярат. Көнләшүләремне, бөрек шикләремне син тарат. Ярат мине, ярат мине, ярат син шулап ярат. Яратуларың йөрәккә булмасын иде газап. Топ клипка яңа резидент аяк баса. Аның белән якынрак танышыр өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исәрәсем сөйү сүзләреннән. Җилләр булып сарыласым килә. Яланаяк узган эзләреңә. Бер шишәсем килә серләреңне. Яктыртасым сыры күзләреңне. Шашып шашып бер назлыйсым килә. Ай нурыннан нурлы йөзләреңне. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөйү сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Сөйү ушагында дөрли-дөрли. Кабатлыйсым килә исемеңне. Хисләремнең тезгеннәрен сүтеп. Яратасым килә бары сине. Бер назлыйсым килә шәшләреңнән. Бер хушасым килә билләреңнән. Исерәсем килә сөюеңнән. Мин бәхетле бары синең белән.
Келесі резидентіңізге көшкенше сізге бір хабар жеткіресім келем. 22 апрельде караоке концерті ұзашақ. Жыршыларға қушылып жырларға яратқан барлық тамашашыларыны әліге концертқа дәшәбіз. Әбарлық татар жанлы тамашашылар үшін Гүлнара Тимиржанованың келесі жыры бақшылана. Да, красота. Да, улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эй, улым. Мен әлі ол уақытта бек кішкене болдым. Улым, башыңа киінді. Солқын тимесін. Yazmıştan uzun uçluk değil. Giterge gerek buyurun. İku biler şu tuğanı yoklarından Çakru bilen şıgıp gitkenler Kazak, Kırgız, Uzbek illerinde Çiçirlerde Tırmaşı bunganların İşlep işlep gümür gümürge İllerinden tuğanı şirlerinden Uzatkanlar türlü şirlerge Kırışı da sin, unganı da sin Kalkın Güngelinde bitmez bunun var Bakar kanı katar canı bilen Kudreginde ulu yürek var
Алсу Хабибуллинаның сәләмәт тормош сыры йөзү белән шөгыльләнүдә. Атнасына бассейнга кимендә 3 тапкыр йөрергә тырышам. Шуны да әйтми үтәргә мөмкин түгел, күптән түгел генә Алсу Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды. Топ клип тапшыру командасы җырчыбызны мондый тантаналы вакыйга белән чын күңелдән котлый. Çıktı zimigen yaralar.
etmesin diye. Minim yürek dinmez sin diye. Marat o zamanında yığılıp yartı yıl hastahanede yatkandansın selametlik bu dünyada en kıymetli nerse deyim. Ул спорт белән шөгыльләнә, рационда күбесенчә яшелчәләр кулланырга тырыша һәм диета тота. Әмнә Артурның фикере буенча ширләмәс өчен яшырак саф һавада җәяү йөрергә кирәк ди. Егетләрнең җырлары өчен тавыш бирергә теләсәгез, топ клип 150 коды белән 1320 номерына SMS хәбәрләр җибәрегез. Бер күрде сиңа гашик булдым, гашик булып яшимен әле дә. Шунды назлы карашларың синең, наз булганга яшәүем ямле дә. Яратам мин сине жаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлеркәм. Яратам мин сине жаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлеркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә шакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләре, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлеркәм. Яратам мин сине жаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлеркәм. Бер күрүдә сиңа гашик булдым, гашик булып яшимен әле дә. Өзелепләр яратуам сине, яшәүемнең мәгънәсе ямедә. Яратам мин сине, жаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлеркәм. Яратам мин сине, жаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлеркәм. Бул әле минем яннарымда бер күрдә сиңа гашик булдым. Хәзер сүз Айфара төркеме турында. Күптән түгел генә узган TMTV телеканалы премиясендә алар иң яхшы төркем номинациясендә җиңү яуладылар. Бу җиңүне аларга киләсе минутта яңгыраячак Янмас иде йөрәк җыры китергән. Егетләрне җиңүләре белән котлыйбыз һәм тавышлар юлларга онытмыйбыз. Madem bu
Birden birevne de yaratmam da indi kuresin. Buz aldım ben bahitlerim bulur. Diksin güne varıp ilesin. Haberlerin yok şu selaminde. Anlatırga melle ise ben. Otlar salıp gittin yüreğime. Nişleven bu irkem nişleven. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyem digen sözen bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sağışlarım sünep yuvalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulalsa. Bülak gittin nige süyülerine. Gitesiler bulgaş kaldırır. De bilmi disin miken yaşıysın bitsinde sağınır. Işanası kile güngelene. Kalmağansın deyip ötenge. Qaytalasın eli qaytan deysen. Min ömürge azır kütterge. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyem digen sözen bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulasa. Рамиль Закиров сау-сәлемәт булу өчен иң беренчедән спорт белән шөгыльләнергә кирәк ди. Аннары төрле-төрле витаминнар эчәргә. Шулай ук Рамиль мунча керүне организм өчен бик файдалы ди. Аның фиксинг менеджеры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 153 коды белән SMS-лар юллагыз. Ben
düşmem ağırlıkka dirişmem Sina bulgan his durunda başkalarga sırışmem Anlıysın miken sen şuna hislerim şen ikenin Sorgı bittem kütem kütem uşraşular jitkenin Diksin günne diksin günne diksin bu yanlarımda Şu sözüm ne kod kod eytem yoksun hançaklarımda Diksin günne diksin günne diksin bu yanlarımda Şu sözüm ne kod kod eytem yoksun hançaklarımda Dünya bizni güzel iter, ortak bulan mehabbet Nene tizden kureşir biz barsın sina silermen Nazlap nazlap şeşlerinden sine küttüm diyermen Diksin gene, diksin gene, hey Diksin gene, diksin gene, hey Diksin gene, diksin gene, hey Gülnaz Halikova'nın sözü boyunca selametliknin negizi dürüst tuklanuda. İsen sağ bulu için kündelik rasyonda yeşırak, şiklevükler, jilek jimişler, yeşilşeler kullanırga kerekti. Bilgili, bizden halık it yaratı. Emne itten başka dingiz birgen rizikler bilen de kullansak, ikilete yakşarak bulur idi degen fikir yurtta Gülnaz. Anın kodu %57, şuşa kod aldığından top klip sözünü kuşup, 1320 nomerine SMS haber yıllarga anlatmağız. Uşraştırdı bizni salkın kışlar Ayırmasın iyi yemli yazlar Nazlasın eli jılı jeyler Saklasın bizni sarı gözler Sin dedi minin tuttu tuttu kışım Qabız ikşi seyuten Kullarını bir kulıma da Işı gali berge Good.
tağın min gitmemin kışlar ardından min kalırımın senin yüreğinde sen yaratkan kışın mini bulup sen bit minim tuttay tuttay kışım kabızıkçı seyute Ильшат Жалаловның сөзе бойынша ауырмас өчен иң мөһиме һава торышына карап киенергә кирәк. Һәм әлбәттә спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Ә инде авырырга туры килсә, йоко алдыннан сөт ишү файдалы ди Ильшат. Аның өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап, 154 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. 3-нче урын иясе экраннарда каршы алабыз. Таныштырган һәм очраштырган авылыбызның клуб юллары Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган Хәзер син бит башканың яры Хыял шынга ашмады Берсен берсе сөйгән ярларына Язмыш төрле якка ташлады Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган Хәзер син бит Башканың яры Шулай димим Мин бит бары Бары тик синең Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник
Безнең әбиләр сәламәтлек серен беләләр. Юкагына суыклар җитү белән җәй буе җыйган шифа үләннәрдән чәй ясап эчмиләр бит инде. Руслан Ахунов та андый шәйләрнең организмга яхшы тәсир итүен белә. Шуңа күрә җәй саен гаиләсе белән шундый шифалы үләннәр җыя һәм кыш буе алар белән чәй эчә. Аннан башка авырмас өчен Руслан һәр атна бәкегә чума һәм барыгызга да шундый кысымлар белән кулланырга киңәш итә. Ул бүген икенче урында. Котлыйбыз! Гүзәлгә шигләмәс өчен язын да, җәен дә, күзен дә, кышын да форточканы ачык тота. Аннары кышларын балык мае эчә һәм су белән коена. Шуны әйтеп үтергә кирәк, Гүзәлия белән Радик Татар җыры фестивалендә иң яхшы дуэт номинациясендә җиңү яуласалар, TMTV каналы премиясендә аерым-аерым номинацияләрдә алар аерым статуэткаларга лаек булдылар. Һәм без аларны, әлбәттә, бу вакыйга белән тәбриклибез. Киләсе атнада да шундый позицияләр яулый алсаң дигән теләкләр белән беренче урын иясен каршы алабыз.
Бүгінгі шулар топ-клип хит-парады резидентлары үшін 1320 номеріне яраттан башқарушығызның коды білен СМС хабарлар юллап, яки біздің ВКонтакте официаль сайтында тауыш бере аласыз. Әлігі мен Айрат Ильясов сіздің білен саулашам. Сау сәлемет болыңыз. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –